переписта катнашырга килдем. Казанда яшәүче Лидия Калимуллина халык санын алуда катнашу өчен бүген Галиәскәр Камал урамындагы стационар пунктка килде. Яше, адресы, гаиләсе турындагы 33 сораудан торган анкетаны тутырды. Минем эшем белән якын булганда, мин шушы стационар участокка переписка кирдем. Үземнең генә түгел, үземнең семьямны тагын переписать иттердем. Бик уңайлы, бик җайлы. Бүген Россиядә халык санын алу буенча шундый пунктлар эшли башлады. Татарстанда алар 450 урында ачык. Монда шәхесне раслаучы бернинди документ сорамыйлар, анкета тутыру өчен сорауларга җавап бирү җитә. Эльвира Әгләмова чират булыр дип борчылган булган, тик әлегә кеше күп түгел. Бүген мин беренче көнне халык саны стационар участкага килдем. Чөнки бу вакыйгада безнең киләчәгебезнең язмышы тора. Урамда ял итеп йөргәндә дә халык санын алуда катнашырга мөмкин. Моның өчен үзең белән кесә телефонган булырга тиеш. Дәүләт хезмәт порталына керәсең һәм тиешле сорауларга җавап бирәсең. Шуннан соң телефонга махсус QR-код килә. Инде халык санын алучы белгеч өйгә килгәч шул QR-кодны гына күрсәтәсең һәм син үзеңнең бурычыңны үтәдең дигән сүз. Ләкин шуны истә торырга кирәк. Электрон халык санын алуда катнашу өчен 8 ноябрьгә хәтлек өлгереп калырга кирәк. 18 октябрьдән халык санын алучылар йортларга киләчәк. Аларны тану бик җиңел. Муеннарында махсус шарф, өстә зәңгәр жилет, сумка, паспорт, таныклык һәм планшетлары бар. Инде коронавирус таралу куркынычы сәбәпле чит ят кешене өйгә кертергә шикләнсәләр, халык санын алуның башка усулын сайларга була. Госуслуга сайтында үтәргә була. Ул бик гади способ. Бөтен безнең хәзер телефоннар бар. Бер кеше дә сезне борчымый. Тагын способ МФЦга бәлки стационарный постка килеп переписне үтәргә була. Халык санын алганда анкетада милләт һәм туган тел бүлеген дә тутырырга кирәк. Бу эшкә җаваплы карарга киңәш итә белгечләр. Чөнки милләт атамасында бер хәрефне ялгыш язуда аны үзгәртергә мөмкин. Шулай ук социаль әһәмияте дә бар. Халык саны турындагы төгәл мәгълүмат алдагы елларда илдә балалар бакчалары, мәктәпләр, хастаханәләргә булган ихтыяҗны ачыкларга мөмкинлек бирәчәк. Социаль объектларның Россиядәге кайсы төбәктә, кайсы район һәм шәһәрдә төзергә кирәклеген билгеләп булачак. Россиядә халык санын 14 ноябрьгә кадәр алачаклар. Шул вакыт içендә бу вакыйга белән бәйле сорауларга җавап бирү максатыннан федераль кайнар линия эшли. Шул исәптән бөтен дөнья татар конгрессында ачылган номер буенча юридик һәм хокукый сорауларга җавап бирергә әзер. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.